Хатын кыз һәр вакыт үзгәреп торырга тиеш. Миңа былай килешми, тегеләй килешми дип уйламагыз. Әгәр дә сез үзегезнең имиджыгызны тулысынча үзгәртергә әзер икән, безнең тапшыруга килегез. Минем исемем Гөлнар Сәфәрова, бу мин тапшыру Яңа Гасыр телеканалында. Ә бу адна героинясы Кадрия. Әйдәгез танышабыз. Рәхмәтуллина Кадрия Наил кызы 1971 елның 21 гыйнварында Кукмара районында туган. Казан педагогия институтын тәмамлагач, укытучы, тәрбияче булып эшләгән. Хәзер инде 10 елга якын балалар бакчасында мөдир вазифасын башкара. Гаилә хәле: кияүдә, Ирфәнис белән 2 ул, Айрат һәм Булатны үстерәләр. Кадрия психология белән кызыксына, романтик фильмнар карарга, китаплар укырга ярата. Язны сыерчык уяга урнашканны күзәтергә, сандугай сайраганны тыңларга, шымыр чәчәкләрен истәргә ярата. Бик яратып концертларга йөри. Тик кәҗә тавышлы ир-ат башкаручыларны тыңларга түземлелеге җитми. Сәлам! Исәнмесез. Кадрия ханым белән инде безнең тамашачыларыбыз аның досьесын тыңлап танышып алырга өлгерде. Менә безнең яңа команда әгъзалары белән әле сез таныш түгел, дуслар. Таныш булыгыз. Безнең яңа визажистыбыз Алсу Галиуллина һәм шәч хәвәс Гөлүсә Мугинова. Исәнмесез. Танышырга өлгердегез, сез аралашырга әзне. Нәрсәләр белдегез Кадрия ханым турында? Бүгенге героиня белән танышып алгач, без билдек, ул балалар бакчасында мөдир булып эшли. Аралашуыннан ул без аны сразу мин сизеп алдым. Ул шундый ягымлы, шундый килеш йөзле. Шунысын да сызыклай әйтеп куйык, без бит инде теге кеше безгә килде дә, без аны алыштырабыз, битте китте түгел. Без аның әлбәттә статусына карыйбыз. Без аның белем дәрәҗәсе, аның үз-үзен тотышы, буларны барысын истә тотып үзгәртергә тырышабыз. Кадрия ханым, әмма сез үзегез ни өчен үзгәрергә телисез? Нәрсә канәгатьләндерми сезне үзегезнең тышкы кыяфәтегездә? Психологлар әйтүе буенча кеше канәгать булмаган тормышыннан үзгәрергә тели дип язалар бит инде. Ә минем киресенчә, менә бер фикер киреп утырдымы, шуны тормышка ашырасым килә. Тулайым бөтен тормышымны үзгәртәсем килми минем. Бәлки чәч төсемне, киемнәремне бәлки башка төрле кия башларгадыр. Чәч төсемне бигрәк тә үзгәртәсем килү, менә шул фикер киреп утырган иде инде миңа. Әйе, башка. Шуңа күрә башланган эш инде бу. Бөтен язуым, бөтен тырышуым да кайчан булса да бәлки килеп чыгармына, бәлки чакырырлар әле дип сезгә хәбәр язган. Ә бу чәчне үзгәртәсе килү теләге кайчан туды? Берничә ел элек буятып караган идем, мин үзгәртеп караган, килеп чыкмады ул минем. Тумыштан кара чәчле булгач үземдә шулай йөрдем инде. Менә берәр ел элек үзгәртәсе килә башлады. Дөресен әйткәндә, менә мондый кара төс теләсә нинди хатын-кызны картайта. Сез дөрес әйтмисез, бу минем теге үземнең кара чәчем ди, бу буяу, кап-кара буяу икәнлеге күренеп тора. Әйе, һәм ул натураль чәчтән бик нык аерылып тора, натураль кара чәчтән. Һәм ул менә монда әгәр дә без игътибар итсәк, бу чәч аерым тормыш белән яши. Менә Кадрия бар. Ул шундый зәвыклы, шундый затлы, әйме? Һәм монда чәч. Сезгә менә кара чәч хәзер инде килешми. Яшьрәк вакытта әлбәттә ул сезнең матурлыкны гына күрсәткәндер. Хәзер инде киресенчә биттәге бөтен кимчелекләрне ачып сала. Әйе, кара төс бит әле тон да бирә, әйме? Аннары кара төс кешенең кыяфәтенә усаллык, кырыслык, хәтта арыган рәвеш кертә. Шуңа күрә сезнең йөзегезне ачып, чәчегезнең төсен үзгәртәсе килә. Монда чәчне өчен менә хәзер без чәчнең төсен ачып күрәбез. Монда әле мейкап юк. Без бит безнең героиняларыбызга әйтәбез, бизәнмичә килегез, без сезне күрергә телибез. Безгә бит натур продукт кирәк. Аннан соң гына без инде эшләп чыгарабыз. Кайсы җирне ассызыкларга икәнен күрәбез. Монда әле мейкап юк. Мейкап белән бәлкем икенче төрле дә күренәдер, әйме бит? Көндәлек тормышта Кадрия апа, сез бизәнәсезме? Шундый соравым бар иде. Эшкә барганда бизәнмичә булмый инде. Сипкелләремне генә капларга тырышам инде. Күзләремне, иреннәремне буяп җибәрәм инде шулай. Теге тиннәр белән катлаулы мейкап түгел инде ул. Түгел. Бер-ике төрле генә. Монда кашлар бик яхшы. Кашлары, әйе, менә мин сразу аны исәпләп алдым. Кашлары бик тә матур. Генә тон өстәп, теге тагында матур итеп сызып җибәрәсе булыр иде. Ә булай
Күткәмәдер. Гаилә нәрсә көтәсең менә? Ир, балалар нәрсә ди? Әни, менә мондый булырсың, тегендий булырсың дигәндер фаразлары белән уртаклаштылармы үзләренең? Кечесенә бик кызык булды. Ул бүген килә алмый, кечесе 7нче класста булгасына бик кызык булды. Инде алдан ук мине бүтән төрле итеп күрәсе килде, төрле вариантлар уйлап карады. Карады? Уйлап карады, әйтеп карады. Нинди вариантлар? Әйтсәгез, сезгә кызык бит. Кызыл төс кенә булмасын, әнием диде инде ул. Кызыл төс кенә була күрмәсен диде. Димәк, кайдыр башына кергән. Күргән кемдер әнисендә, бәлки. Шулайдыр ахрысы. Мине бит инде алар кара чәч белән генә күргәннәре бар, туганнан бирле. Улы улым без бит инде зур булгач, 4нче курсны бетерә. Ул эштәнрәк фикерли, эштәрәк тота. Ничек булса да, әнием үзеңә ошаса, мин шуны ошатачакмын диде. Дип җибәрде мине, саубуллашып калдылар. Креатив яшәк, чөнки ул Мәскәүдә. Яшьләр шәрәк уйлый инде. Алар мине ничек итеп минем фикеремә алар каршы килмәсләр дип уйлыйм. Ирем кыска чәчле чагымны да ошата иде. Балалар кичкенә чакта кып-кыска итеп кистереп йөргәнем бар. Ләкин ул мине әйтеп җибәрмәде. Яхшы кәефләр генә теләп җибәрделәр. Сыланып торган чәчне яратмаганын гына беләм. Бәреп әйтми инде. Эштән фикерли торган кеше. Сыланып торган җырчылар чыкса да миңа бәреп әйтми инде. Шул кеше мисалында әйтәм. Эз генә кабартылмадылар микән соң бу кызның чәчен дип. Шул фикер генә бар. Кадрия ханым, тагын бер кызыклы момент анкетагызда, име? Үзенең анкетасында язган, мин кәҗә тавышлы ир-ат җырчыларны яратмыйм дигән. Кем ул кәҗә тавышлы җырчы? Исемләп әйтәсем килми инде. Килеп чыгалар. Килеп чыгалар бит инде алар. Бәлки рус эстрадасыннан әйтәбез. Рус эстрадасында да бар инде. Татарда да бар инде алар. Нишке тавышлы, дирелтеп тора торган тавышлы ир-атлар була бит. Нишкертәләр алар. Ясалма нишкертәләр, дирелтәләр алар. Менә уйлагыз, менә сезгә табышмак. Нишке тавышлы, дирелтеп тавышлы ир-ат җырчылар кем ул татар эстрадасында? Сез уйлый торган арада без җыелышабыз да хәзер матурлык салонына китәбез. Анда тулысынча көнне үзегезгә багышлыйсыз, Кадрия ханым. Рәхәтләр менә мастерлар эшли, без үз эшебезне башкарабыз. Сез ял итәсә инде киштән ала бирсә, сезнең егетләр яңа Кадрияны каршы алачак. Әлегә дуслар, без матур итеп сөйләшеп утыра торган ресторан, бу Брасерия рестораны, тәмле ризыклар, тәмле чәйләр, шуңа күрә булар барысы да карап утырыр өчен генә куелмаган, әйме? Алайса безнең героиня бу миңамы ди? Әлбәттә сезгә барысы да сезгә. Әйдәгез тәмле итеп чәйләр ичеп, хәл җыеп алыйк, чөнки хәл безгә кирәк булачак. Көн дәвамында энергия кирәк, матур булыр өчен. Брасерия ресторан комплексы. Брасерия ресторан комплексы башка рестораннардан үзенең бик күп уңайлыклары һәм өстенлекле яклары белән аерылып тора. Брасерия үз иченә 3 зал сыйдырган 2 катлы ресторан. 150 кешегә кадәр сыйдырышлы якты, зур стильле банкет залы. Күп кунаклар чакырып, зур истәлекле бәйрәмнәр үткәрер өчен менә дигән урын. Туйлар, юбилейлар һәм хәтта конференциялар үткәрү өчен дә уңай җир. Биредә аерым мөхит, стильле мебель. Үзләре генә утырырга теләгән кунаклар өчен чаршаулары ябыла торган кабиналар. Балалар зонасы һәм сәхнә. Зур ресторанның 2нче катында караоке зал, пати-бар төнге клубы урнашкан. Биредә татар дискотекалары үтә. Рус эстрадасы йолдызлары да бирегә килеп чыгыш ясый. Әлеге якты зур ресторанда татар эстрадасы җырчылары да үз концерт программаларын тәкъдим итә. Мәсәлән, 22 февраль көнне сез биредә Данир Сабиров концертын, 7 март кичендә Айдар Галимов концертын карый алачаксыз. Брасерия ресторанында яңа шеф-повар, яңартылган интерьер һәм шулай ук яңа тәмле меню тәкъдим ителгән. Дуслык переулогы 8 адресы буенча урнашкан искиткеч якты Брасерия ресторанына рәхим итегез. Биредә сезне көтеп калабыз.
Biz hozirgi vaqtda Qozonning eng zotli motorliq salonlarining birisida, Family Style motorliq salonida. Ham bizning geroinya bizning barliq o'zgarish etaplari naq mana bunda o'zashaq. Sheshki suv, make-up ham boshqasi. Ko'rib turasiz, salonda ko'zgular bek ko'p, shunga ko'ra bizga borisida qoplar kerak, al suv yordamidin qarashin. Mana hozir biz al suv bilan barliq ko'zgularni qoplayashaq, chunki geroinyalarimiz topshiruv boshidan oxirina qadar o'zlarini umuman ko'rmay, endi natijasin siz birga kuzata olasiz. Qoplaymizmi? Qoplaymiz. Ko'pmi qop-qarashish, endi kesilib tashlangan, ko'rib turasiz, kiringina qisqa strижка borliqqa kela boshlagan bunda. Qop-qarashish, bu nindi kraska? Bu palet. Paletni bizni hozir chiqarga kerak, o'sharoq tusga kiritirga kerak. Shunisi da aytib ketdik, bizning topshiriqqa kelgan geroinyalarning 80% u kibitdan olgan shesh bo'ya bilan sheshlarini bo'yaylar. Qizg'anishga qarshi. Ham shunliqdan ularning shesh bo'yani chiqaruvi bek og'ir. Ko'p vaqt ketashak bu tusni chiqarir uchun, bitirir uchun. 1-2 soat kerak bo'lacak. Chunki bu palet. Buni bitiramiz. Ondan so'ng narsa ishlaymiz ikkinchi etap. Анда bizning tonirovание, ko'rinroq tusga kiritamiz. Chunki bizning tan tusi oshiqroq, shunga bizga ko'rinroq tuslar kelishadi. Bunga ko'p vaqt ketishadi? 1 soat. 1 soat. Demak, 2 soat yarımda 1 soat, 2 soat yarım dediniz bitmi? 2 soat yarımda 1 soat, 3 soat yarım. Ham strижка. Strижка 1 soat. Endi 4 soat yarım. Ham укладка 4 soat. 5 soat. Demak, 5 soat davomida biz bo'yaymiz, hozir sheshni radga kiritamiz, o'zgartiramiz. Endi haligi 5 soat bizning tomoshachilar uchun 5 minut bo'lib o'tib ketacak. Shunga ko'ra, Gulisa o'ngishlar ishlagingiz vaqtingizni olmaymiz. Bosh terisini tiydirmishligini sheshin tusin olamiz. Oldagi etapga hazırlaymiz. İşimizin tüp ürüşüne jettik. Ulagan tusga bo'yaymiz. Biz shesh tusin 4 tonga ko'tardik. Kiptirgach 56 tog'inda yoqtirib bo'la. Hozir endi biz maska surtamiz. Qish kuni sheshlarga ayrim e'tibor berishga kerak. Bugun so'zim professional maskalar turida. Ko'plar maskalarda ehtiyoj ko'rmay, üstəmə bonus debgina qaraylar. Lekin men bu fikr bilan kelishmayman. Chunki maska sheshni tomirdan tirnaqlantirib jibarirga salatli. Uni nishik soylargasin. Agarda sheshingizni oshiq tuslarga bo'yab, yondirgansiz ekan, sizga dimlantirishi maskalar bek kerak. Ularning sostavida sheshni quruqlikdan qutqaruvchi o'simlik moyi, susimlar, aminokislotali komplekslar bor. Ximiya bilan bidirilangan yoki turaytalgan sheshlarga da bunday komponentlar hech shaksiz foydalag'ina. Bu yolg'on sheshlarga da maska surti majburiy. Ularning sostavida bo'lgan moddalar sheshni yoltiratib, tusini uzoqroq tutarga bo'lishadi. Nazik sheshlarga pantenol kirgan maskalar turi kela. Tiniq, sunuvchan ham ikkilana turgan sheshlarni protein keratinli maskalar jonlantirib jibarashak. Maskani shishda sheshga o'tnasini 1-2 topqir surtirga ham boshda 15-20 minut tutarga kerak. Munchada, saunada ishlasang, foydasi ko'proq sezilashak. Qadriya xonim shoqalinda hamon ol shiğalmı chunki biz bunda kommentariyalar aytamiz. Shesh bulay o'zgardi, shesh tiglay o'zgardi, ol kesildi. Hozir kuzguni oshamiz tezdan shoqirib qoltirib o'tira qo'shan oshalar, qo'shan o'zimni kurashakman deb haliga tinchlana olasiz. Biz sheshlikni ishlab bitirdik. Gulisa, menga oshi. Menga oshi mana bu tusni o'ynab turib. Sen молодец. Necha soat ichida tege qutishqish qora tusdan qutula olgansan. Bir-birishni. Yaxshi sug'ishqansin qora tus bilan. Mana bunda qora bo'lib, qora tugul bu tabiiy. Tabiiy ayitusi qo'sh bilan bir tusda. Gulisa rahmat deb Gulisani olqishlar bilan uzatamiz. Gulisa rahmat. Gulisa o'rniga kela bizning vizajistimiz
Алсу сәлем. Әйе, кір. Нешік сеңа? Просто вот супер. Хәтта макияжсыз да яхшы. Вообще, вот сіз шул хәтлек яшәреп киткәнсез. Сезгә бу төс шулай нык килешә. Ул әләнең теге сөйләшү манерасына, үзен тотышына туры килеп тора торган прическа. Тегесе туры килмидер. Юк, ул аны картайта иде. Ничектер, бу прям үзенең төсе. Супер. Монда нинди макияж ясарга уйлыйсың? Без лифтинг макияж ясыйбыз. Дөрес тон, дөрес база белән җыерчыкларны яшерергә тырышабыз. Күзләргә килгәндә күз кабакларын тиннәр белән күтәртеп, кирфекләр өстәп, күзне тагында җанлырак ясарга телибез. Тырышабыз. Һәм монда ачкыч сүзләр дөрес тон һәм дөрес база. Чөнки иң шәп макияж ул иң беренче чиратта нәкъ менә тоннан һәм базадан башлана. Дөрес тонны ничек сайларга бу хакта Алсу сезгә өйрәтер һәм инде Кадрия ханым сезгә дә ул хәзер дөрес тон һәм дөрес база сайлар. Уңышлар телибез. Берничә сәгатьтән, берәр сәгатьтән очрашырбыз һәм көзгенә эшәргә әзер булабыз. Бик күп туташ һәм ханымнар тональ кремны ничек дөрес сайларга дип кызыксыналар. Хәзер мин сезгә аның сирен ачам. Кибеткә декольте белән киләсез һәм тональ кремны үзегезгә килешердәй 2-3 тонны сайлыйсыз. Аларны муен аша растушевка ысылы белән ияк астына, декольте җиренә сөртеп карыйсыз. Беренче тональ крем караңгырак төстә. Чөнки берничә секунд көткәннән соң тональ крем караңгылана башлый. Ягъни без аңа чын йөзен ачырга мөмкинлек бирдек. Икенче тональ крем яктырак төстә, ә инде өченче сезнең тон, сезнең төс. Шуңа күрә өченче тонны сайлыйбыз. Тональ кремне көн сайын кулланырга киңәш итмәс идем, чөнки ул йөзне авырлата. Ә менә BB кремны көндә куллансагыз отышлы була. Ачабызмы? Тамашачыларны да, сезне дә озак көттермибез. Менә ул нинди яңа, мин яңа Кадрия. Булды, ишеттеңме Алсу? Сулышым кысылып куйды. Ошыймы? Көзгедән башка кеше караган кебек. Бөтенләй икенче Кадрия. Безнең күп кенә тамашачыларыбыз уйлар, көзгене капламыйлар инде, теге камера өчен генә каплыйлар дип. Юк, менә мондый чып-чын реакция булсын өчен без әлбәттә көзгеләрне каплыйбыз. Сезнең озын муеныгызга, сезнең битегезгә, йөзегезгә менә мондый чәч бик туры килә. Төсне дә әйтәм мин хәзер форманы да әйтәм. Әйдәгез искә төшерик әле. Кадрия безгә, Кадрия ханым нинди булып килде, нинди кара чәч белән, һәм аның менә монда чыгып торалар шундый чәчләр, ниндер өстәмә чәчләр дип әйтик. Алар ничектер үзләренең тормышлары белән яшиләр, әмма карагыз ничек менә монда озынайды барысы да, Сезнең кулак тырпаймаган, сезнең йөз формасы дөрес, җыерчыклар юк, шуңа күрә рәхәтләнеп битегезне ача аласыз. Әгәр дә менә бу беренче этап булды, без шундук кисеп атырга курыктык, тагы да кыскарак иттереп. Ләкин сезгә бу ошый икән, сез төсне тагы да ачыграк итер өчен, чәчне тагы да кыскартыр өчен килә алачаксыз мастерга әкрен-әкренләп, этаплап, сез тагы да яшәр аласыз диясем килә. Минем туганнан бирле дип әйтергә кирәк, мондый төстәге чәч белән йөргәнем юк иде, шуңа күрә исем китеп башка кешегә караган кебек карап утырам хәзергә. Мин әзер түгел кебек идем. Бераз гына вакыт кирәк. Ияләнә торыгыз. Ә инде күпмедер вакыттан без Лениза янына юл тотырбыз. Ул сезгә 3 образ әзерләп куйды. Стиль, уңайлык, матурлык. Бары тик бу 3 төшенчә бергә туры килгән очракта гына хатын-кыз үзен 100% зәвыклы итеп хис итә ала. Хәзерге вакытта без Казанның иң зур сәүдә үзәкләренең берсендә 3 кат шыплап кием белән тулган.
Әлеге кибетке келіп кіруге сіз юғалып қаларға мүмкінсіз, нәрсе алырға, нәрсе сайларға. Міне бұл шырақта біздің стилистіміз Лениза Черскова сізге ердемге келірді. Ол не біздің героинемізға дейіп 3 образ әзірлеп қойды. Көріп тұрасыз, Лениза стилистіміз біздің героиненің қойда ішлеуін, әмінде стилде киінуін де есепте тұтқан. Шуңа көрі біздің пиджаклар көрі, классик стиль, менің шаңым бұл киімдердің барысы да келешек. Лениза қойсынан башлаймыз? Менімше Кадрияға ең кереклі ол шалбарлы костюм. Чөнки ол садикта заведующий болып ішлей. Оңа керек шундай партикуляр стилінде ерерге. Һәм шулай ук ире белән кафега барырга джинсы белән жакет кисәде, кедеме, шундай свободный стиль булыр. Башлыйбыз, киіндіребіз, 3 стиль әзір. Қазір сіз аларны үзігіз көре алыңыз. Кадрия ханым яңа образларын саклык белән генә кабул итте. Ул мондый стильгә күнекмәгән. Үзен яңа итеп күрә алмый. Беренче образ яшьләрчә casual. Миди озынлыгындагы плесе итә. Шәмәхәт өстәге пиджак озын буйлы, ябы хатын-кызларга иң килешле образларның берсе. Икенче образ романтика. Гадәттә җитәкче булып эшләүче хатын-кызлар үзләренең нәфислеге һәм йомшаклыгы турында оныта. Ә менә мондый чәчәкле принтлы, җиңелчә тукымадан тегелгән озын күлмәкләр сезгә хатын-кызларга хас булган йомшаклыкны өстә. Кызлар, исегезгә төшерәбез, бу мин тапшыруы, бу атна героинасы Кадрия. Ул Казаннан һәм аның 3нче образын каршы алырга әзербез. Менә безнең чәчәкләр. Күреп торасыз, чәчәкләр генә түгел, безнең командага Кадрия ханымның якыннары да өстәлде. Бер туган яраткан ире Фәнис әфәнде һәм улы уллары Айрат. Шулай бит? Кадрия ханым, рәхим итегез. Кадрия Наиловна, менә нигә. Ну? Нишек, Айрат? Айрат күле, Айрат күлсін әлігі Айратының эмоциялары. Фәнис, нишек? Ескерткішінің ескі яғы елі бұл. Сіздің қатыныңыз бек шынды зәуқылы һәм затлы қатыңыз. Оны ішінен барамын дейді, дейме? Біз аны шушы прическасы ярдәмінде осыздықлап көрсеттерге тырыштық. Шәбет, модель. Әнейімді соң бұл, әнейім шығамы соң. Танымым да әнейімді бегірек өзгерген. Мында туры келе жыр сөзләре соңғы вакытларда ишетелә. Так. Әкиятләр шыңга ашабуга шул гына башка сүз әйтергә авыр. Фәнис, мына марканы сакларга кирәк инде хәзер инде шибәр туташ янында. Безнең монда 3нче образда костюм, шакмаклы принтта. Көн саянга да бәлки кич вакытына да ярый бер аксессуарлар белән бәйләргә һәм шундый яркий макияж белән шулай кич белән дә кияргә ярый. Жакетны яки шалбарны кияргә дә була. Шундый микс ясап. Кадрия апа шундый күркәм, шундый матур. Бүгенге макияж белән без аның үз гүзәллеген ассызлыкладык. Сезнең чәчәгез, сезнең күңел чагылышы. Без сезгә яз образы ясадык. Күңелегездә гел яз булсын. Бір-біріңіздің көзіне қарашалып. Сезгә карыйсыз икән. Uşaqlarga yarayma. Qarab qына торасың. Кадрия ханым, басыгыз. Бу сезгә мин тапшыруыннан әлеге чәчәкләр кабул итеп алыгыз. Бу сезгә, Гөлназ, безне үзегезнең тапшыруыгызга чакырган өчен генә рәхмәт. Рәхмәт, рәхмәт. Бу безгә, безнең командага рәхмәт, рәхмәт Айрат. Өметегезне өзмәгез. Уйлаган фикерләрегезне башыгызда бар икән, тормышка ашырырга тырышыгыз. Языгыз, килегез, Гөлназдан ярак булмагыз. Сезгә бик зур рәхмәт, Гөлназ, бөтен командагызга. Алга таба уңышлар сезгә, сәламәтлек. Сез бик тырышлар, бик зур рәхмәт сезгә. Кадрия Наиловна, без сезгә яңа образыгызда яңа җиңүләр телибез. Без беләбез, сез лидер хатын-кыз, сез җитәкче. Инде мондый образ белән тагы да
яңа зур үрләргә менәргә Ходай насыйп итсен. Рәхмәт. Менә дигән ирегез, менә дигән улыгыз, шуңа күрә сез бәхетле хатын-кыз. Без карыйбыз, без сокланабыз һәм күзләр тимәсен диеп тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Дуслар, бу мин тапшыру иде. Мин Гөлнар Сәфәрова һәм чын профессионаллар командасы сезнең белән сау булашабыз. Исән сау.